Кеше үлер алдыннан һәм шулай ук кеше үлгәннән соң аның янында Коръән укырга кирәкме, юкмы? Бүген шул мәсьәләгә тукталып китик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның шундый хадисе бар, кайда ул әйтә: "Үлгәннәрегезгә Ясин сүрәсен укыгыз" ди. Бу хадис Абу Дауд хадислар җыентыгында 3121 булып китерелә. Һәм шушы хадистән чыгып, кешеләр адәм баласы үлем түшәгендә ятканда аның янында Ясин сүрәсен укыйлар. Ләкин бу хадисның шылбырында Абу Усман дигән кеше бар, һәм ул кеше билгесез булып санала. Шуңа күрә дә бу хадис зәгыйф булып санала. Һәм шулай бу хадис төрле хадислар җыентыгында төрле рәвештә килә, һәм ул муттариб хадис диелә. Димәк, буталган хадис. Шуңа күрә дә галимнәр бу хадис белән гамәл кылмасаң хәерле була дип әйтәләр. Шулай ук кеше үлер алдыннан аның өчен нәрсә мөһим? Иң беренче, иң мөһиме ул кешенең мусульман булып китүе. Шуңа күрә дә кайчан кеше авыр хәлдә ята, без аннан тәү чиратта шәһадәт сүзләрен әйттерергә тырышырга тиешбез. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадар Расулуллаһ дип. Бу сүзләрне әйтсә, шулай ук аннан тәүбә кылдырырга тиешбез. Кылган гөнаһлары өчен. Ә кешенең янында Коръән укудан ул мусульманга әйләнәме? Юк. Аның гөнаһлары гафу ителәме? Юк. Шуңа күрә дә сүннәтебездә безгә нәрсә кылырга буйрык ителгән, без шул гамәлләрне кылырга тырышырга тиешбез. Ул тәү чиратта шәһадәт әйттерү, шуннан соң тәүбә кылдыру, шуннан соң күбрәк дин турында сөйләү һәм ахирәт тормышы турында сөйләү.